2012 елда Мунчали авылында мәктәп бинасын төзүгә, авылның тарихи мәдәни мирасын саклап калуга зур өлеш керткәне өчен бөек татар драматургы Туфан Миңнуллинга мемориаль такта ачылган иде. Әлеге вакыйгага багышлап, беренче тапкыр Мунчали укулары дигән дини җыен үткәрелде. Анда катнашкан галимнәр, дин әһелләре бу чараны югары бәяли һәм һәр елны үткәрергә дигән карарга килә. Татарстанның Шүпрәле районы Мунчали авылы шушы көннәрдә тагын бер кат гөрләп алды. Биредә инде 3нче тапкыр Мунчали укулары фәнни-гамәли дини конференциясе узды. Ул авыл бәйрәменә туры килде. Әлеге чарада Гөлия Садыкова катнашты. Җомга намазын укып чәчәкләр салганнан соң халык инде төп чарага күчте. Фәнни-гамәли дини конференция ачык һавада үтте. 3нче ел инде үткәрәбез Мунчали укулары. Ул дини чара, без инде аны дини конференция дип татыйбыз. Дини конференциядә чөнки тәтештә әтрәч укулары бар, Ульяновскида кулатка укулары, без шуңа эшләдек. Чөнки менә авылга халык кайткач, аны зиратларга баргач, без менә шунда җыелып, Мунчали укулары үткәреп, корбаннар чалып, шул корбаннар белән кайткан кунакларны ашатып, менә шу дини темаларга лекциялар сөйләп, менә шулай үткәрәбез. Илмир Измайлов шушы авыл егете, әлеге чараны оештыручы, башлап йөрүче. Мунчали авылы тарихы, рухы, шәхесләре турында 2013 елда басылып чыккан китап авторы да әле ул. Киләчәктә дә планнары зурдан. Тарихны тагын да тирәнтен өйрәнеп, китапның 2нче томын нәшер итү турында хыяллана. Авылыбыз тарихы бай, аның турында сөйләр сүзләр, язасы мәгълүматлар күп ди ул. Безнең Мунчали авылы каян килеп чыккан дисәгез, ул Түбән Новгород якларыннан килеп чыккан. Россиядә 5 Мунчали бар. Берсе аның менә Нижний Новгородта иң борынгысы инде, иске һәм яңа Мунчали авыллары Пельнинский районда. Безнең бабайлар әйтеп калдыру буенча, язып калдыру буенча, аннан өч семья, өч гаилә күчеп килеп, менә монда утырып Мунчали авылын чыгарганнар, Мунчали авылын создавать иткәннәр. Бу турыда безнең материаллар сакланган. 1800 елларда язылган материаллар, менә бу турыда раслатырган материаллар бар. Казан ханлыгы чорыннан ук билгеле булган сала Мунчали вакытында бик зур булган. Хәзер биредә 132 хуҗалык, 392 кеше. Авылның мәрхәмәтле инсаннары да аз түгел. Иң олы рәхмәтебезне әйтер идек Тулыбы Дания ханымга. Ул юллар салдырды бу авылда, мәдәният йортын капиталь ремонт төзекләндерергә бик күп акчалар бүләтте. Әткәнемчә 2013 елны 20 миллион сум артык ул благотворительность итте безнең районыбызга һәм Мунчали авылына. Инде хәзер көннең төп чарасына күчи. Конференциядә барлыгы 5 доклад тыңланылды. Аларның темалары һәр елны үзгәреп тора. Узган ел авыл халкының дөньяга карашын үзгәртүдә дини кыйммәтләр дигән темага сөйләшүләр булган. 2014 ел Татарстан Республикасы Диния нәзарәте тарафыннан милли гореф-гадәтләрне торгызу елы дип игълан ителгән иде. Шул уңайдан Мунчали укулары да яшь буынны дини яктан тәрбияләүдә милли гореф-гадәтләрне куллану дигән темага багышланган иде. Яшьләрнең авылга калырга, авылга зирәк игътибарны җәлеп итәргә мин моны шушы күзгәлектән бик файдалы дип саныйм. Инде дини тәрбиягә килгәндә, менә авыллар саклансын өчен, нигезләр саклансын өчен, авылларда 3 әйбер сакланырга тиеш. Берсе дин, берсе җан, берсе нәсел. Мондый укулар безнең Ульяновда да бар, Төмәндә дә бар, Табулда да бар. Менә татарлар кая яши, һәрберсендә үзләренең укуларын үткәргә телиләр. Бу халкыбызны берләштерү өчен дә ярдәм итә. Мин авыл кешесе буларак әйтә алмыйм шуны. Авыл кешесе үзенең иҗтимагый хәрәкәтләре белән эшләргә тиеш. Диния нәзарәте белән һәм җирле хөкүмәт даирәләре белән киләчәген үзе кайгыртырга тиеш. Шулай ук бу чарага Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Фәрит Мифтахов та килгән иде. Шулай бу безнең әле бу
халык белән шуңа түгел, бу безнең үзебезнең милләтебезнең, динебезнең үстерү мәсьәләсендә дә дини, милли бәйрәм дип санала. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Чакырган өчен киләчәктә дә ел сайын шундый бәйрәмнәр узсын. Безнең халык өчен без китеп алабыз, ел буе менә шушы көнне китәбез. Дини белем, без ихлас күңелдән белем алып калабыз без. Бәйрәмнең рәсми өлеше авылның мактаулы кешесен бүләкләү белән тәмамланды. Быел бу исемгә Ирфан Халитов лаек дип табылды. Алда Сала халкын инде быел 7нче тапкыр үткәрелүче авыл бәйрәме көтә иде. Гөлия Садыкова, Татарлар, Мунчали авылы, Чүпрәле районы.